Билгеле булуынча 2020 ел Русияда Дон һәм Хәтер елы дип игълан ителде. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган төрле чаралар план нигезендә Илеш районында да үтәчәк. Бөтен республика буенча оештырылган Җиңү салюты халык иҗады фестиваль конкурсы район җирлегендә старт алды. Иң беренче булып чыгыш ясау Аккүз авыл советы авыл биләмәсе халкына тапшырылды. Шулай итеп Аккүз талантлары Исанбай мәдәният йортында тематик театрлаштырылган концерт программасы белән чыгыш ясады. Анда халкыбызның сугыш елларында кичергән югалтулары, тылдагы фидакар хезмәт, бүгенге тыныч тормыш матурлыгы, туган якка карата сөю хисләре чагылыш тапты.
Концерт тамамлану белән тантаналы рәвештә Аккүз авыл биләмәсе башлыгы Венер Әхмәтҗанов, Исанбай башлыгы Фәритҗан Зариповка фестиваль символларын, күчмә стандарт белән мәңгелек ут капсуласын тапшырды. Димәк, чираттагы чыгыш Аккүздә Исанбайлылар тарафыннан 14 февральдә булачак. Алин Хатимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.